Хәерле кич. Бердәм Россия фракциясе депутатлары Дәүләт Думасына яшүсмерләрне эшкә урнаштыруны җиңеләйтү турындагы тәкъдимнәрен җиткерделәр. Закон кабул ителсә, 14 яше тулган бала хезмәт килешүенә кул куйганда опека органнары рөхсәте кирәк булмаячак. Барысы да җайлаштыру җиңеләйтүгә юнәлдерелгән кебек. Әмма бу инициатива эшкә алучылар ягыннан бала хокукларын бузуга китермәс микән? Бүген студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәләрне исегезгә төшереп узам. Инде тапшыруда яңгыраган фикерләргә мөнәсәбәтегезне белдерәсегез килсә, зәңгәр килешү, кызыл килешмәү, ак битарафлык билгесе булып торачак. Римзилә абый, сездән башлыйк. 14 яше тулган яшүсмерләрне бүтән шикләүләрен алып ташлап, чын-чынлап эшкә урнаштыру турындагы бу тәкъдимгә, инициативага дип әйтәбез инде. Сез ничек карыйсыз? Бу инициатива минемчә кызык, хикмәтле, шактый катлаулы һәм әһәмиятле. Әһәмиятен әйткәндә мин әлбәттә сез әйткән Бердәм Россия партиясе депутатлары тарафынан булган өчен түгел. Башка төркемнәрдә бөтенләй партиясез булган булса да әле бу партия турында төрлечә сүзләр дә әйтәләр. Әлбәттә өстән әйткәнне генә кабатлый дигән сүздә, ләкин бу очракта мин бу фиркәгә басым ясамыйча әйтер идем. Актуаль ни өчен? Хәзер күрәсез инде балалар ничектер шәһәргә күчте. Гаиләләр, безнең милләттәшләр шәһәрдә урбанизация. Шәһәрдә бит әллә ни эш күп түгел ул. Менә без авыл балалары 12 түгел 9 яшьтән каз көтеп, мал карап, печән чабышып, печән җыеп, ат җигеп, тугарып йөргән һәм өйрәнгән. Инде 10нчы классларга трактор ярдәмчесе, комбайнер булып эшләп йөргән һәм шундый закал күтәбез. Шуңа күрә күрәбез, авылдан күтәрелгән кешеләр, аннан кайберләр аңламый да аның зур урыннарга күтәреләләр. Чөнки алар эшне дә эшлиләр. Һәм кешеләр белән оештыру эшендә дә катнашалар булып чыга. Икенче яктан шул яшьтән эшли башлап, әле авылда калу, авылга берегү мөмкинлеге дә бар. Анысы да бар. Ягъни бу шул. Икенче яктан заманалар катлаулы. Менә әле китүчеләр, әтиәниләр китүчеләр бар. Не ул калган балалар эшләмәскә тиеш. Икенчедән муллык. Хәзер бит һәр бала, гаиләдә 2 бала, bir bala, ул баланың туган көнендә үткәргәндә анда 30-40 бала җыеп туган көн үткәрәр. Берәрсе үзе беләм икән күпмәгә төшкәнен аның. Үзенең киенгәндә дә шулай, шул кадәр каприз, шул кадәр без инде нитәбез, үсендерәбез аларны. Һәм начар эшлибез аларга, чөнки алар хезмәт тәрбиясе үтми. Минемчә мин Татар конгрессы вәкиле буларак әйтәләм, бу тәрбия ысулы буларак әйтәм. Ягъни кешене нәрсә тәрбияли? Менә мине әтиәни шулай үстерде инде. Хезмәт, белем, гаилә, иҗат. Безнең милләт өчен бу традицион тәрбия дип әйтсәк тә була. Иң беренче чиратта хезмәт тәрбиясе. Сезне бүлдерәсе бар, чөнки каршы фикер яңгырарга тиештер, ахырсы? Ни өчен каршы фикер? Мин менә шикләү дигән әйбернедән башлыйк әле сүзне. Хәзерге вакытта канунда булган шикләүләр турында әйтәсез. Канунда булган шикләүләр. Без кануннарны инде беләбез. Моның инде чыннан да 14 яшьтән алып 18 яшькә хәтлек балаларны эшкә тарту, аларны эшләтү дигән кануннар безнең бар. Ул безнең мәгариф законы бар, безнең әйбәт федераль закон 34-нче номерда. Шулай ук 124-нче федераль закон бар. Шулай ук безнең вәкаләтле вәкил, анда да безнең законнарда каралган ул. Һәм шулай ук хезмәт кодексында, аның күп өлеше хезмәт кодексында. Балаларны эшләтергә дигән канун бар. Без аның белән 1000 яшәдек, без аны бозарга теләмибез. Әмма ләкин шикләү. Әйдәгез шикләү дигән сүздән без башлыйк әле. Сез менә шушы программада иң беренче бу иң кыйммәтле сүз бүгенге сәгатьтә. Безнең шушы сөйләшүдә. Шикләү нәрсә ул? Без әгәр дә яңа инициатива белән чыккан икән безнең ниндидер Үзгәреш булачак, үзгәреш нәрсә ул? Үзгәреш ул, беләсезме, мин инде практикада шушы эшләр белән шөгыльләнгән кеше буларак, чөнки менә бу бәлки булмаган балаларның хезмәтләрендә, эшләрендә ничек иттереп менә эшкә тартылган работодатель дип әйтәбез инде. Алар ничек иттереп балаларның шикләү генә түгел, ничек иттереп балаларны эксплуатировать иткән, акчалар түләмичә, балаларның хокуклары бозылуы, шулай уголовный эшләргә хәлек барып җиткән эшләр белән шөгыльләнгән кеше буларак практикада. Демәк, бу әле канун кергәнче үк бар. Бар ул. Ул мончыда ул булган ул. Хәзердә булачак ул. Бу хәзер безнең артка таба китү генә булачак. Нинди
мин моны нәрсә өчен әйтәм, артка таба китү. Чөнки шикләү ул нәрсә, ул гарантия. Кешенең хокукының гарантиясы. Без шушы гарантияны. Нинди шикләүләр? Эш сәгате? Эш сәгате. Юк, мин үземнең фикеремне әйтеп битерим әле. Менә шикләү. Шикләүләрне без алып ташлыйбыз. Бар ул шикләүләр, шикләү нәрсә? Ул закон. Ул канун. Шушы канунны без бозып, төрле яклап без аның ограниченияларын менә шушы әйберләрен алып атабыз. Баланың шушы шикләү эшкә алынуда шикләү дигән сүз, аның гарантиялары үзгәрә һәм гарантиялары артка таба үзгәрәчәк, начарга таба үзгәрәчәк. Мин аны ни өчен әйтәм? Чөнки менә бүгенге сәгатьтә, бүгенге мөхиттә, җәмгыятьтәге безнең февраль аеннан башланган шушы мөхит безнең үзгәрде. Ни өчен шушы шикләүләрне алып атырга тели безнең Бердәм Россия? Бердәм Россия безнең февральдә башлады үзенең сәяси эшләрен. Хәзер шушы сәяси эшләр бүгенге көнгә килеп җитте. Без шушы шикләүгә килеп җиттек. Шикләүләрне алып атабыз. Без хәзер балаларны привлекать итәбез эшләргә. Ни өчен? Укучы дибез. Укучы ул укырга тиеш. Дөресме? Ул эшче түгел. Эшче эшләргә тиеш. Укытучы укытырга тиеш. Укучы укырга тиеш. Менә бүгенге көндә Рәмзилә абый белән мин күпмедер дәрәҗәдә килешәм. Чөнки Рәмзилә абыйның үскән тормышы, вазгыяте, минем үскән тормышы, мин 60-нчы елларда туган бала. Хәзерге балалар, безнең җәмгыять шуннан да нык үзгәрде, вазгыять үзгәрде. Вазгыять нинди планда үзгәрде? Без балаларның сынаулар, нинди сынаулар бирәйек? 10-нчы класста сынау бирәйек, 8-нчы класста сынау бирәйек. Роза ханым, сез монда бүлдерергә мәҗбүр, чөнки без бераз гына бүтән темага кирип китә башладык. Сезнең борчылулар аңлашылды. Әлеге көнгә кадәр Хезмәт кодексында һәм башка кануннарда караган эш сәгатенә, балага эш шартлары тудыруда булган шикләүләр алып ташланып, без артка чигенергә мөмкин дигән борчу булды бу. Бу фикерегез аңлашылды. Икенче яктан, балалар арасындагы сораштырулар нәтиҗәсе буенча, әйтик, 14-18 яшькә кадәр булган балаларның, менә 10 баланың 9-ы без 18 яшь тулганчы эшли башлар идек дигән үзләренең әйткән ихтыяҗлары бар. Бу нәрсәдән килә, кайсы якка тартылалар, ни өчен эшләргә омтылалар? Беренчедә шуны әйтеп китәсем килә. Менә минем әби кичкенәдән миңа әйтә торган иде. Эшнең кешене бузганын мин 97 яшемә җитеп күргәнем юк дип. Шуңа күрә ул эш кешене, баланы шул ук вакытта камиллеккә, мораль яктан һәм матди яктан байлыкка омтылдыра. Сорауга килгәндә, шуны әйтәсем килә. Менә монда шундый фикер булды. Балалар, әйтик, 18 яшькә кадәр или 22 яшькә кадәр укырга тиеш дип. Менә мин үзем 16 ел укытучы буларак энергетик көллиятендә әйтәсем килә. Безнең көллияттәге 3-4 курстагы студентларның 80% эшлиләр. Укыйлар да эшлиләр. Ни эшләп без моны законга кертергә тиеш түгел? Ни өчен алар закон кысаларында эшләмиләр? Алар мәсәлән кафеларда эшлиләр, рестораннарда эшлиләр. Бу закон кысаларына кермәгән. Шуңа күрә минемчә менә бу инициативаның булуы хәзерге вакытта дөрес дип саныйм. Ләкин аңа күп үзгәртүләр кертергә кирәк. Минемчә менә бала 18 яшь тулганчы, бәлик булганчы, аның өчен әтисе ризалык бирергә тиеш. Әнкәсе, гаилә риза булырга тиеш. Димәк, бу урында кәгазь формасында язырга тиеш. Минем балам эшлисе килә, мәсәлән, 15 яшьтән эшләсен. Менә тагын бер мисал китерәм. Хәзерге вакытта менә безнең студентлар энергокөллиятне бетергәннәр, диплом алалар да эшчегә баралар. Вузны бетерәләр дә 22 яшьтә. Шуннан соң гына эшкә баралар. Туктагыз әле. Эшкә баралар. Менә эшлисем килә диләр, дипломын күрсәтәләр. Теге яктагы кеше әйтә: "Сезнең тәҗрибәгез бармы? Опыт работы бармы?" ди. Ул бала әйтә: "Юк" дип әйтә. Бала кайтып китергә мөрәҗәгать була. Әгәр уйлап карагыз, 14 яшьтән, 15 яшьтән эшләгән булса, укып йөреп дип әйтәм, укуны калдырырга ярамый. Эшләгән булса, менә мондый моментлар әз булыр иде. Рәхмәт, аңладым. Инде менә бу урында мәҗбүри бүлдерәсе идем. Луиза булмагач, мине бик теге басмакчы булалар монда җәмәгать бүген. Ярар, аңладык. Сезнең ничек килешәсезме бу фикер белән? Әйе, шуннан да менә әлегене әйтеп киткән әфәндем белән килешәм. Ни өчен килешәм? Бала кичкенәдән эшләп үсәргә тиеш дигән фикер белән мин яшим. Һәм инде ниндидер менә бу хәзер шушы закон керә икән безгә, әйбит, безгә бу закон керә икән, бу дөрес булачак. Дөрес булачак. Әлбәттә, әти, әни белән килешеп эшләнергә тиеш бу. Һәм инде бала тели икән, 14 яшьтән ул кафега барып эшлиме. Һәм менә Роза ханым әйтеп китте, теге договорлар төзелмәгән дип, әйбит. Әмма дә ләкин менә бу закон кертелгән очракта, бу инде әлбәттә договорда булачак, монда шулай бит килешүләр дә булачак, ата-ана ягыннан да һәм бала ягыннан да. Һәм бу инде берничек тә түләнмичә кала торган гамәл булмаячак. Димәк, монда гарантиялар бетә дип без иртә борчылабыз әле. Гарантиялар бетми, әйе. Һәм инде
Мин үзем дә ана кеше, һәм минем балаларым 14-13 яшьтән эшләп үстеләр. Минең бер начарлыгы да юк. Без үзебез дә шулай эшкән кеше. Ринат әфәнде, сәбәпләргә килгән вакытта Роза ханымның сүзләрендә дә дөрестлек бар, чөнки вазгыять дөрестән дә үзгәреп тора. Пандемияның нәтиҗәләрен барыбыз да күрәбез. Пенсия яшендәге кешеләр турында әйтәбез икән, якынча 926 мең кешенең бүгенге көндә 46 меңнән артыгы юк. Ягъни алар кимеде дигән сүз. Без югары планка турында әйтәбез. Сезнең фикерегезчә, тагын нинди шартлар этәрде икән бу канунны тәкъдим итәргә? Әлбәттә, инде безнең сугыш үзенең вазгыятын кертте. Бүгенге көндә безнең 600-дән артык эшли ала торган ат кебек җегетләребез дип әйтсәк, алар бүгенге көндә безнең эшли алмый, чөнки алар кайсы берсе сугышта, кайсы берсе чит илгә чыгып качтылар. Һәм инде шул вакытта безнең мигрантларга да исәпкә керсәк, бүгенге көндә безнең 444 мең мигрант монда кирде. Ләкин шул вакытта 500 меңнән артыгы чыгып та китте. Димәк, безнең эшче кешеләр кими. Шул вакытта менә сез әйтеп киттегез, сез 70-нче елдан эшлисез, 63-нче елдан, мин 93-нче елга, шулай ук миңа да ул ындыр табаклары да эләкте, анда мал туары да эләкте. Бу эш бәләкәй чактан эшләү кирәк. Ләкин бу закон әлбәттә бу бар иде. Безнең яшьләрдә эшкалу мөмкинлеге бар, ләкин бу аны җиңеләйтте. Нәрсәсе белән җиңеләйтте? Мәсәлән, мин үзем оешма җитәкчесе буларак, миңа выгодны түгел бала чагаларны алу эшкә. Чөнки аннан соң аның налоговый килә, Роспотребнадзоры килә, һәм ягыннан соң гомумән минем оешманы ябырга мөмкиннәр. Бу чакта безнең опека органнарыннан башка эшкә алу мөмкинлеге, ул сүз дә юк, бу бюрократик процессларны безнең җиңеләйтә. Күпмедер дәрәҗәдә алып ташлый. Алып ташлый. Әти-әнинең рөхсәте калырга тиеш дигән фикердәме сез? Ул берәр төрле авырлык, курку тудырмыймы? Менә кая әти-әнисе белән дә бәйләнгәнче дип. Юк, без бүгенге көндә үзебез дә тәкъдим иттек, шул вакытта татуировкалар буенча әти-әнисе хат җибәргә тиеш дип, татуировкадан түгел эштәде димәк бит инде ул кирәк. Баланы бит без кая җибәргәнне белергә тиеш. Аннары инде өстәп кенә китмәй бит. Әгәр дә бала кичкенәдән эшкә урнашып эшли икән, беләсезме, ул психологик яктан да эмоциональ, менә бу эмоциональ дәрәҗәсе, психолог-эмоциональ дәрәҗәсе аның югары дәрәҗәдә, менә әйтәбез бит, внутренний стержень дип. Шыныга дип әйтергә мөмкин бу очракта. Шыныга, эшки рухи яктан да шыныга, һәм инде физик яктан да. Фикерегез аңлашылды. Менә бу иртә эшли башлауның тагын нинди үзенчәлекләре барлыгы турында без рекламадан соң сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Тагын бер кат хәерле кич. Таян ноктасы студиясендә туры эфирда яшүсмерләрне эшкә алуны җиңеләйтү турында әңгәмәбезне дәвам итәбез һәм моңа кадәр дә булган тәҗрибә турында берникадәр хәбәрдар булу өчен Ярчалы шәһәреннән килгән видеоязманы карабыз әле. Балаларны эшкә урнаштыру мәсьәләсе буенча Ярчалы шәһәребездә уңайлы үрнәгебез бар. Без бу эшне центр занятости белән бергә алып барабыз. Ел сайын шәһәр администрациясе ярдәме белән шәһәр бюджетының өстәмә доходларыннан балалар өчен эш урыннары оештырыла. Быел шәһәр бюджетыннан 12 миллионнан артык акча бирелде һәм 2494 бала эшкә урнаштырылды. Эш урыннары күбесенчә муниципаль һәм дәүләт учреждениеләрендә һәм горзелинхозда оештырылды. Балалар мәктәп участокларында, паркларда, архивларда ярдәм күрсәттеләр. Көненә 2 сәгать эшләгән өчен алар 3000ннән артык хезмәт хакы алдылар һәм центр занятостьтан республика бюджетыннан 2250 сум материаль ярдәм алдылар. Бригадаларны, отрядларны формалаштырганда соп категория балалары приоритетта. Елдан-ел эшләргә теләүче балалар арта бара. Һәм дә инде эшкә урнашу балалар өчен беренче хезмәт опыты алу мөмкинлеген бирә һәм иң мөһиме үз эшләренә һәм башкаларның эшенә хөрмәт уята. Күрүгезчә, бер шәһәр өчен 12 миллион дигән сумманы ишетү, менә шулай статистика буларак күз салганда, ул ярыш сук саллы сумма дип әйтәсе килә. Ирек әфәнде, бүгенге көндә тагын нинди мөмкинлекләр бар? Сез бу теманы өйрәнгән һәм аның турында мәкаләләр язган кеше. Эшләү мөмкинлекләре ничегрәк тормышка ашырыла бүгенге көндә яшүсмерләр өчен? Гаилә һәм мәктәп журналы хезмәткәре буларак, бу хезмәт миңа, бу тапшыру миңа бик якын, бу тема. Әле менә шушы көннәрдә генә миңа шаныш телефоны үзәгенә барып, ул яшьләр һәм балалар өчен оештырылган телефон үзәге, шунда материал әзерләп кайтырга туры килде. Анда инде балалар үзләренең зарларын сөйлиләр, ярдәм сорыйлар.
Шунда бір ананың миңа психологка сөйлегәннәрен тыңларга туры килде. Ул булай ди. Минем улым әле яңа гына вуз тамамлады ди. Қолына диплом алды. Әмма аның эшлисе килмей. Шунда мин түзмичә аңа сүз катарга мәҗбүр булдым. Ханым, мин әйтәм, сез заманында балагызның мәктәптә парта сөртүенә, идән юуына каршы төшкән аналарның берсе түгел идегезме? Соң. Булса соң ди. Ул мин шуны белеп әйткән кебек әйтә инде. Демәк, ул бәйләнеш күрмәде бу ике хәл арасында. Ул мин ди, ул хезмәт битти, минем баламның укуына каршы килә ди. Менә ул нәрсәгә бәйләп әйтә. Һәм үзенең һаман да хата эшләвен аңламый. Ә безнең журналда бу тема ел башыннан, ел айланасы буе яктыртылып килә. Аеруча инде ул җәйге айларда темаларның берсенә әйләнә. Менә Кыскача гына әйтсәк, нинди өлкәләрдә эшләү мөмкинлеге бар? Менә муниципалитетта, Горвод-Зеленхозда эшләүләре турында әйттек. Балаларның беркайчан да эшләвенә каршы килмәскә кирәк. Һәр вакытта да. Бер генә сүз, ул бала, әти-әни баланың көзгесе, уларның һәр сүзеннән үрнәк ала, һәр йөрешенә кадәр үрнәк ала. Ул әгәр дә ул аңа каршы төшә, улым яки кызым, син вакыт җиткәч эшләрсең, әле сиңа иртәл дисә, ул иркәләнүгә күчә, үзен иркәләтүгә күчә һәм эшләүдән бизә башлый. Менә шушы әйберне тотып алырга кирәк, баланың кечкенә генә бер хәйләсен тотып алырга кирәк. Ата-анага да, җитәкчеләргә дә, һәр кемгә дә, һәм безгә дә, журналистларга да. Сезнең фикер аңлашыла, сез каршы булдыгыз, ахыр парта сөртү дигән. Тегегә бассам да иреккә капма-каршы ук түгел. Ләкин шул ук проблеманың капма-каршы ягы бар. Ул белгән балалар, яшьләр барасылары килми ди. Ә мин киресенчә күрәм, кешеләрнеңгә хәзер эш урыннары барыбер кыскара. Күрәсез, предприятиелар ябыла. Бюджет кыскара. Безработица дигән нәрсә ул күренә инде ул. Шул шартларда кешенең эшлисе килә, ләкин эш юк. Шуңа күрә эшчеләр арасындагы конкуренцияга әзер булырга тиеш. Моның өчен бары тик яшьли хезмәт иткән кеше генә әзерләнә ул. 14 яшьтән һөнәргә кертү дип әйтәсез. Мин кемнәрне күрәм? Институт бетергән, диплом алган, ләкин аны килә ул миңа ярдәм итә, бер дуска бирә, тәкъдим итә. Бер кайда да эшләмәгән кешене беркем дә алмый. Бер җирдә каравылчы булып булса, эшләсә дә, трудовой книжкасында язмасы булса, ул эшкә өйрәнә, үсеш бар дигән сүз була. Ягъни менә мин колхозда эшләп, 8нче класстан башлап хезмәт стажым башланган. Пенсияга чыкканда аны әлбәттә мине санамадылар. Һәр санатырга кирәк. Менә Роза ханым, сез әйтегез әле шуны. Менә бу иртә эшләгән кешегә аның хезмәт стажы саналырмы, юкмы? Минең кебек алдамаслармы аны? Шунда кешенең хезмәт стажы була. Аннан соң строительдә чакта эшкә урнашып, приказ алып алса, эшкә урнаша кеше инженер булып яки хукукчы булып, аның инде эш җирдә яхшы итеп эшләгән урыны бар. Ягъни бу эшкә әзерлек. Роза ханым Фәрдиеваның әйткән менә бу шикләүләр турында шигенә минем җавабым шушы. Әлбәттә, хезмәт кануннарын үтәтергә, тәртипне сакларга, балаларның гына түгел, хатын-кызларның да, улыларның да, бабайларның да хукуклары бар. Ә бит ешкына төкерәләр, ешкына юнәп түләмиләр. Тәртип булырга тиеш. Ягъни бу канун аны үтәтү хәзер эш бирүчеләргә һәм эшне контроль итүче инстанцияларга эш бирә аларга. Тәнзилә әфәнде, сез бик урынлы сорау куйдыгыз, Роза ханым. Гаделлек булсын. Гаделлек булса, ул балаларга да, әти-әниләренә дә файдалы булачак. Гаделлек һәм эш стажы дигәннән нинди дәрәҗәдә реаль әйбер бу? Менә шушы эшләгән көннәрен булса да, айларын булса да санап бару. Балаларга менә трудовой хезмәт кодексы нигезендә аларга справка бирелә. Ул справкалар киләчәгенә, мәсәлән, менә бит инде пенсия хәзер килеп җитә, бездә әле генә яшәрәк идек, ул вакытта пенсия килеп җитте. Менә шушы справкалар нигезендә, әгәр дә инде аның шушы күтәреләчәк, шушы кабул ителәчәк законнар нигезендә, әгәр дә трудовой стажга аның кирәк икән, бу әлбәттә бик яхшы әйбер. Әмма ләкин менә балалар 24 сәгатьтән артык эшләргә тиеш түгел. Көненә алар 4 сәгать эшләргә тиеш, 16 яшьлек балалар. Без инде 14 яшьлек балалар турында монда сүз кузгаттык. Роза ханым, без 4нче класста укыган вакытта колхозга бәрәнгә алырга чыгулар, алар ничек
мөмкин булды икән дә, хәзер кая китте икән, кая югалды икән алар? Ул вакытта Каз көтүләр бар. Әйе, ул вакытта система икенче иде. Шуннан да без менә мин дә үзем авылда туып үскән бала буларак, авылда мин официаль рәвештә 15 яшьтән эшли башладым. Әмма ләкин минем трудовой кодекста ул юк. Трудовой стажга кермәде ул. Чөнки мин нелегально эшләдем, 15 яшьтән эшләдем. Мин бу әйбергә берничә дә каршы түгел. Әмма ләкин мин монда килдем юрист буларак, хукукчы буларак. Менә баланың хукукы нәрсәдән гыйбарәт? Бала укучы буларак, аның укуларына авырлык килмиме? Аның сәламәтлегенә авырлык килмиме? Иң беренче без баланы сау сәламәт, таза, сау сәламәт, акыллы, белемле бала җәмгыятькә без үстерергә тиеш. Мәсәлән, мин әни кеше буларак, мин баланы таза, сау сәламәт. Әгәр дә мин баланы шулай ук, менә җәйге минем дә балам эшләп үсте. Мин аңарга каршы килмәдем. Ул миннән дә сорап тормады, эшләде ул, үзенә кирәк яракларын да алды. Мин аңарга каршы түгел. Минем бу эшләгәнгә, менә балаларны эшләп үстерергә дигән әйбергә мин каршы түгел. Ләкин монда хукук турында сүз бара. Менә бала мәсәлән эшкә бирелеп китте, укуын ташлый, аның сәламәтлегенә зыян килә. Бу вакытта әти-әни аның өчен җавап бирә. Бәлек булмаган безнең менә бу администрациядә җавап бирмәй, партиядә җавап бирмәй, кем җавап бирергә тиеш бу очракта? Әти-әни. Әти-әни үзе генә җавап бирә. Бала алдында. Бала үскәчтән әйтә. Нигә син миңа шул вакытта әйтмәдең әти-әни? Тыймадым, бераз тыймадым. Нигә мин акча кирәк, балага. Сезнең фикер аңлашыла. Тәҗрибә кирәк. Менә бу дөрес сорау булды. Эшкә мавыгып китеп, укуны ташлау дигән күренеш булмасмы икән ул? Андый күренешләр бар, әлбәттә, мин бу фикер белән килешәм, ләкин монда менә 18 яшь бәлик тулмаган бала турында сүз бара. Монда иң беренче чиратта ничек кенә булса да әти-әни җаваплы. Моны бүтән як белән карарга да тиеш түгел. Әгәр инде әти-әни сизә икән шундый моментларны, ул үзенең баласына әйтергә тиеш. Менә әле әйтеп кителгән фикер белән. Булды, эшләмәдең түгел, эшләдең, әйдә бүтән эшкә күчеп кара, или бүтәнчә укуың иң беренче чиракта. Ләкин мин монда бер фикерне әйтеп китәсем килә. Менә профориентация дигән әйбер бар. Без барыбыз да моны бик яхшы беләбез. Бу баланы эшкә өйрәтү. Менә хәзерге вакытта техникумны бетерәләр, эшкә баралар, балага эш ошамый. Вузны бетерәләр, эшкә килеп керә, ул әйтә: "Эй, әтием, әнием, мин ди 5 ел укыганмын икән ди, 23 яшьтәге бала, улы кеше индеме?" Ул әйтә: "Мин аннары эш таба алмый йөри, 30 тула, 40 тула, ул үзенең эшен таба алмый." Менә шушындый моментлар булмасын өчен минем әйтәсем килә, моны законлаштырырга кирәк, һәм бала кичкенәдән үз эшен, профессиясын дөрес табырга тиеш дип әйтәсем. Белем белән һөнәр арасында аерма бар дөрестән дә. Менә шушы әйткәндә, Кыскача гына Римзил. 16 яшьлек анагым минем Тимур, ул миннән бигрәк. Акселерация дигән әйбер бар. Хәзерге балалар 14 яшьтә, 15 яшьтә инде ул хәзер алар узып киткән, әти-әниләрен күпчелек, аларның физик яктан да, акыл ягыннан да узып киткәннәр күбесе безнең. Һәм хәтта IT эшендә, компьютерда да узып киткәннәр. Аларны җигәргә кирәк. Ләкин алар өчен махсус хезмәт урыннары төзергә мөмкин хәтта. Ремзил абый, бу җәмәгать кавытыгыз, ләкин бу үсү ул әле психологик яктан әзер булу дигән сүз түгел. Яшүсмерләр, әйтик, кыйммәтле компьютерлар белән эшләргә, аның өчен җавап бирергә психологик, психик яктан әзер дип саныйсызмы? Утырып, алар бик күп нәрсәләрне күргәннәр инде хәзер. Булмаса да. Имущество дип әйтик инде, тотып эшләгән җиһазлар өчен җавап бирерлек, материаль җавапчылык алып барлык дәрәҗәдәме? Яшүсмер психологиясы. Әлбәттә, ул үзе эшләгән эшләр өчен җавап бирерлек дәрәҗәдә. Хәзерге көн белән чагыштырган вакытта, элеккеге дөнья белән хәзерге дөнья белән чагыштырганда, әлбәттә, алар җавап бирерлек дәрәҗәдә. Әмма дә ләкин, менә шуны әйтергә кирәк, миңа әти-әниләрдә үпкәләмәсеннәр, әйбәт. Без балаларны җаваплылык хиссе тәрбияләмиз балаларда. Менә шуңа күрә безнең проблемаларда килеп чыга. Димәк, ул үзеннән үзе тотырган әйбер түгел. Әйтәсем килә минем менә монда хәзер, әйме. Без балаларда хәзер 1 минут. Biz баланы эшкә урнаштырыр алдыннан, иң башта аның теләге белән белергә тиешбез, аның теләген кайда урнашасы килә, кайда эшлисен килә. Һәм инде бала эшкә урнашкан вакытта, анда менә шушы үзенең аның җаваплы икәнлеген аңлатырга кирәк. Кичкенәдән ничек ул менә кичкенә бала психологиясендә уенчыкларны җыярга өйрәтәбез икән, бу инде җаваплылык тәрбияли башлау балада. Профориентация дигән әйбер килеп чыга бит әле, бик шәп бит бу. Әлбәттә, мәктәптә бит ул элек бар иде бу предмет. Һөнәрчеләргә ярдәм итәчәк. Һәм кулга тотып эшләп карау турында сүз бара. Куәтләп үтәсем килә. Менә җавапчылык дигән әйбер. Менә бәлек булмаган бала, мәсәлән, ватты ниндидер компьютерны, я булмаса производство нәрсәләр ватты. Кем аның өчен җавап бирә?
Ну, әгәр дә ул Аның өчен җавап бирә әтияне. әтияне, әгәр Бу дә канун ягыннан көйләндергә Канун тиеш ягыннан. җавапчылык, әлбәттә. Әйе. Әгәр дә без Бала килешү үзе жавап куябыз бирә икән. Әлбәттә, әмма дә ләкин ул бит шушы эшкә килгән, ул бала 17 яшь булсын, ул 18 яшь булсын, ул бәлки ул ниндидер курслар бетереп килгәндер компьютер технологиясе белән эшләргә. Ул берничә Димәк- бетерә алмый 18 Димәк, яшькә ул хәтле. бит килешү төзегәндә үз өстенә җаваплылык ала Ә дигән. килешүне кем төзи соң? Бик дөрес. Бала да Бу төзей, вакытта инде әтияне юрист дә буларак сездән мондый сорау ишетү миңа бераз сәеррәк. Җәмәгать, вакыт чыгып бара, туры эфирдә эшлибез. Фикерләрегез һәм кыю фикерләрегез өчен бик зур рәхмәт. Бу урында инде күпмедер дәрәҗәдә йомгаклап, әгәр дә дөрес хәтерләп калган булсам, Тукаебызның бер сүзләре искә төшә. Эш агачы һәр вакытта булдан китерер җимеш дип әйтә ул. Шуңа күрә хезмәттән бер кайчан да курыкмыйк һәм балаларыбызны мөмкин кадәр хезмәт тәрбиясенә тартырга тырышыйк. Сәламәт булыгыз, очрашканга кадәр.